Сіз нәрсе? Балталар башлыгының кем икәнен белмисезме әллә? Кем монда кыю, бер адым алга атла. О, менә димәк ничек. Алайса, булай эшлибез. Бергә бер көрәш, бергә бер. Кагыйдәләр буенча һәм хәрәмләшмичә. Суганлы түтекәй, кил монда. Синең минем белән көрәшергә көчең җитә дип уйлыйсың инде. Мин рөхсәт итәм сиңа. Сук миңа. Син кем булып эшлисең? Мин бары тик крестьян гына. Крестьяннар болай сугыша белмиләр, шуңа ышкына иде. Ул акылдан язган. Акылдан язган? Син үзеңне бел, берне менеп төшәр идең. Син бит карышчык. Карсы, әйе, син. Ачык авызы бармак буйлы ярат. Чык монда. Әйе. Менә мин синең ялганчыларны гел яратмый идем. Бар кит. Күзлекле, син тикә димәк. Әйдә чык. Мин сине чакырмадым. Мин бу теге, әнә андагы теге малайны чакырдым. Малай, чык, син мине котыртасың. Хәзер үк чык. Яра. Монда сайлау мөмкинлеге дә юк. Җин җибәгәннәр төркеме. Көрәш булмаячак.